Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля алихи ва асхаби әҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Без инде үтәбез хаҗ дәресләрен. Бүген дәрес була ихрамның тыюлары дигән. Ихрамның тыюлары. Нәрсә ул ихрам? Теге дәрестә аңлаттым инде, нәрсә ул ихрам. Ягъни шундый халәт, син хаҗи халәтенә керәсен. Син гумра халәтенә керәсен инде. Ягъни, мәсәлән, намаз белән аңлатканда, мәсәлән, тәкбиратул ихрам бар, без Аллаһу акбар дип намазга керәбез. Әссәламу алейкум рахматулла, ассаламу алейкум рахматулла дип намаздан чыгабыз. Менә бу намазның намаз эченә кергән халәте дип атала инде. Ягъни намаз эченә кергәч, без инде безгә харам була, без ихрам тәкбиратул ихрам белән ашарга харам, э, телефон алырга харам, кеше керде икән анда чыгарга харам. Ягъни без намазга басык, Аллаһ белән генә сөйләшәбез. Нәкъ шулай ук Намазга кергән кебек без хаҗи халәтенә керәбез. Бу ихрам халәте дип атала. И кайбер әйберләр безгә тыела. Ярамый. Мәсәлән, ярамаган сүзләр сөйләү. Икенчесе талашу һәм бәхәсләшү. Ярамаган сүзләр сөйләүгә керә. Монда инде гайбәт сөйләү, яла ягу керә. Монда сүгенүләр керә. Без мондый нәрсәнең тыелырга тиеш. Аннары талашу һәм бәхәсләшү. Талашу һәм бәхәсләшү. Без әйтәбез, без бит инде хаҗга барабыз, без ничек анда талашабыз, ничек бәхәсләшәбез? Юк. Күренә шул андый халәтләр. Андый халәтләр күп күренә. Андый халәтләр булгалый. Бигрәк тә хаҗда да, бигрәк тә ул гумрада да. Чөнки хаҗ кылу, гумра кылу, ул инде без теге арка кыздырырга бармыйбыз бит без. Без анда, без бит инде ял итәргә бармыйбыз. Без бит инде Төркиягә бармыйбыз. Без ул Эмиратка да бармыйбыз ял итәргә. Бу ял итү түгел. Без киләбез гыйбадәт кылырга. Ә гыйбадәт кылырга ул анда сынаулар бар. Ул сынаулар бар. Анда җиңел түгел. Анда эссе дә булырга мөмкин. Кешенең инде температура да булырга мөмкин. Кеше авырта да анда. И кеше именно менә шунда хаҗда беленә кем кем икәнен. Хаҗда кеше ачыла. Ягъни өйдә булганда гадәти халәттә кеше еще эчтәге әйбер еще ачылмаска мөмкин. Ә как ул сәфәргә чыга, хаҗ кылырга чыга икән, анда Аллаһ Тәгалә андый сынаулар бирә. И шушы сынаулар үткәндә кешенең эчтәге булган э, әйберләр тышка чыга. И без үз-үзебезне хаҗда тәрбияләргә тиеш, үзебезнең холкыбызны. Иң беренче безнең инде таквалык булырга тиеш, Аллаһтан курку. Шуны аңларга кирәк, без бит кая килдек? Без килдек Аллаһның кушкан гыйбадәтен үтәргә. Нәрсә ул Аллаһ Тәгаләнең кушкан гыйбадәте? Ул инде Аллаһ безгә кушты хаҗ кылырга. Без әйттек, ләббәйк, Аллаһумма ләббәйк, я Раббым, Аллаһ, менә мин синең каршында, мин хаҗ кылырга килдем, син мине чакырдың, мин сиңа җавап бирәм. И шундый халәткә керәсең. И анаңа кирәк, без Аллаһ Тәгаләнең кунаклары. Менә уйлап карыйк әле, мәсәлән, без кешегә керде икән кунакка. Безне, мәсәлән, туганнар кунакка чакырды икән. И без анда шушы кунакка килгәч талаша башлыйбыз. Безнең йорт түгел, бу кунакның хуҗа, кунакның теге йорты. Кунак, кунак, то есть кунакның теге кешенең йорты, без кунак анда. И без анда талаша башласак, безнең инде хуҗа, кунакка чакырган кеше безнең белән риза буламы? Риза булмый. Нәкъ шулай без Аллаһ Тәгаләнең кунаклары анда. И без анда ярамаган сүзләр сөйләшеп сөйли башласак, гайбәт сөйләсәк, яла ягу сөйләсәк, или сүгенә башласак, Аллаһ безнең белән риза буламы? Риза булмый. И талашу һәм бәхәсләшү Без әйтәбез, без бит хаҗга барабыз, без анда талашарга бармыйбыз, да? Талашарга бармый, бәхәсләшергә бармыйбыз. Әмма кешеләр төрле характерлы анда килә. И безнең характерда түзмәскә мөмкин анда, безгә талашырга мөмкин анда, бәхәсләшергә мөмкин анда. Әмма шуны анара кирәк, Как без талаштык икән, бәхәсләштек икән, Аллаһ сакласын, безне Аллаһ Тәгалә хаҗыбызны да, гомраны да кабул итмәскә мөмкин. Без күпме акчалар түләп барабыз анда. Бер ай анда яшибез. 500 мең түләдек. Килдек хаҗга. Мәсәлән, һәм без анда талаша башлыйбыз икән, бәхәсләшә башлыйбыз икән, без шушы 500 мең юкка чыга акча. Бушка гына китә акча безнең. Без инде просто сәяхәткә генә бардык, путешествие бардык, кайттык, килдек. Ә ул хаҗ булмады безнең, Алла сакласын. Шуның өчен анара кирәк беренче без кая килдек, кемнең кунагы без? Без Аллаһның кунагы. Безне Аллаһ Тәгалә каршы ала анда. Без ләббәйк Аллаһумма ләббәйк дип әйтәбез. Я Раббым Аллаһ, менә син мин синең каршыңда, син миңа мине чакырдың, мин сиңа җавап бирдем дип әйтәбез. Шуның өчен шуны анара кирәк, шуны онытмаска кирәк. Без Аллаһ Тәгаләнең кунаклары. Ну, әмма кеше, ул бит инде кеше, ул робот түгел. Төрле халәтләр булырга мөмкин. Хәтта бик сабырлы кеше дә түзмәскә мөмкин анда. Шуның өчен, әгәр дә бездән, мәсәлән, талашу, бәхәсләшү чыкты икән, или берәр нинди ярамаган сүзләр сөйләде икән, тут же кирәк аңа килде икән, Аллаһтан гафу сорарга. Ә Аллаһ та гафу итүче. Аллаһ та гафу итүче. Шуны онытмаска кирәк. Пока безнең җаныбыз тәндә, Аллаһ та бөтен гөнаһларыбызны гафу итә, иншаллаһ. Хәтта ширкны да. Ширкны гафу итмим ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһка тиңдәш кылуны. Но Аллаһ Тәгалә дөньяда гафу сорасан, аны да гафу итә, иншалла. Ширкны гафу итми Аллаһ Тәгалә, әгәр дә шушы ширк белән тәүбә кылмыйча теге дөнья китеп барсан. Мәсәлән, тәүбәнең өч шарты бар. Беренчесе гөнаһтан туктау, икенчесе үкенү, өченчесе шушы гөнаһка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Әгәр дә шушы өч шарт үтәлсә, Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһны гафу итә, иншалла. Гөнаһны кылмаган кебек булачак, иншаллаһ. Әйттек, беренчесе гөнаһтан туктау, икенчесе үкенү, өченчесе бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Өч шарт үтәлсә генә шушы гөнаһ гафу ителә, иншаллаһ. Бу инде Аллаһ белән бәйле гөнаһ. Әмма дүртенче гөнаһ бар әле. Бу инде менә талашу һәм бәхәсләшү, бу инде кешеләр белән бәйле. Аллаһ Тәгалә кеше арасына керми, пока кеше үз-үзе арасында теге бәхилләшми икән. Без шушы кешене янына килеп, гафу сорыйбыз. Кем, кемне без рәнҗеттек, кем белән без талаштык, шушы кешедән без гафу сорыйбыз. Гафу сорыйбыз аннан. Шул вакытта гына дүртенче гөнаһ безнең кичерелә, иншаллаһ. Әмма шуны онытмаска кирәк, гөнаһ кылырга җиңел ул, әмма тәүбә кылырга авыр. Аны галимнар әйтәләр, гөнаһ кылу дие, ул таудан теге бер ташны тибеп төшерү инде, теге аска төшерү. Ә тәүбә кылу шушы ташны, төшкән ташны инде, аны барып өскә тауга алып менү. Шуның өчен гөнаһ кылырга җиңел, тәүбә кылырга җиңел түгел. Һәм андары нәрсә әйтәсе килә, менә талашу һәм бәхәсләшү үттек. Ул ярамый дип әйттек. Андары ауга чыгу яки хайваннарны үтерү. Бу да ярамый, но бүгенге көндә ул юк инде ул. Но барыбер без аны белергә тиеш. Дүртенчесе аучыга ауда ярдәм итү нәкъ шулай ук тыела, ярамый. Бишенчесе тегелгән кием, перчатка, тубыкка кадәр аякны каплый торган аяк киеме кию. Менә тегелгән кием ярамый. Бу инде ир кешегә кагыла. Хатын-кыз ул гади кием белән йөри. Ягъни хатын-кыз ул хиҗаб белән, хам яулык белән йөри инде. Аякларына каплый, аякны да ул э, анда носки кия. Ә ир кешегә ярамый. Тегелгән киемен кияргә, перчатка кияргә, тубыкка кадәр аякны каплый торган аяк киемен кияргә ярамый. Аяк киемен без киябез инде. Сланцы буламы анда? Тапочки буламы? Но теге әгәр дә э, мәсәлән, кеды кисәкме, анда или кроссовки кисәк, но ул тубыкны капламаса, ул вакытта рөхсәт ителә, иншалла. Но тубыкны капласа, рөхсәт ителми. Шуның өчен без тегелгән киемне кимибез. Ир кеше инде ике тукыма гына кия. Ул рида белән изар дип атала. Хаҗи киеме. Өстән киябез һәм астан аны киябез. Аны бер ни трусик та булырга тиеш түгел, анда носки да бер нәрсә булырга тиеш түгел безнең инде. Һәм дәвам итәбез дальше. Алтынчысы нәрсә ярамый? Башны яки битне каплау. Хатын-кыз битне каплау тоже ярамый. Анда никаб буламы, һәм башка буламы, нәрсә, паранҗа буламы? Хаҗ вакытында ихрамга кергәч, гомра кергәч, хатын-кыз битне капламый дигән. Менә башны яки битне каплау ярамый. Ну, мәсәлән, мәсәлән, э, анда эссе икән. Без куркабыз башка, анда кояш, кояшның эссесе безгә бәрер дип инде. Ул вакытта зонтик сатып ала алабыз, анда зонтик сатыла, и зонтик белән йөрибез. Ул вакытта рөхсәт ителә, иншаллаһ. Аннары җиденчесе хушбуйлар куллану ярамый. Хушбуйлар куллану ярамый. Ягъни ихрамга кергәнче кулланырга була, ә ихрамга кергәч, ул вакытта уже хушбуйлар куллану ярамый. Аннары шулай ук душта юынганда да исле майлы нәрсә белән сабын буламы анда, яисә анда э, шампунь буламы, нәкъ шулай ук ярамый. Иссез сабын булырга тиеш, кулланырга тиеш без аны. Иссез, ис, исле булырга тиеш түгел. Менә хушбуйлар кулланырга ярамый. Тырнакларны яки чәчне кисү ярамый. Без аны инде ихрамга кергәнче тырнакларны кисәбез, чәчне кисәбез ихрамга хәтле. Ә ихрамга кергәч ярамый. Аннары хуш исләр сеңгән кием кию ярамый. Бүгенге көндә без инде порошоклар белән стирать итәбез, юабыз. Анда исле, тәмле исләр килә. Ул вакытта ярамый андый куллану. Безнең инде киемнән хуш исләр сеңгән кием булырга тиеш түгел. Менә шушы 9 әйбер әйттек, нәрсә ярамый, ихрамга кергәч. Субханакаллаһ бихамдик, әшһәдү ә ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.